Кешене нәрсә кеше итә темасы буенча практик өлешебез. Балалар, түбәндәге сорауларга җавап бирик. Кеше биосоциаль зат дигән сүзләр нәрсә аңлата? Сезгә уйларга вакыт бирәм. Әйдәгез сезнең җавабыгызны дөрес җавап белән чагыштырып китик. Кешедәге иҗтимагый һәм биологик башлангычлар бер бөтен. Төз басып йөрү, баш миенең төзелеше, йөз чалымнары, кулларның рәвеше, булар барысы да бик күп гасырлар, миллионланган ел дәвамында барган үзгәрешләр нәтиҗәсе. Һәр баланың үз ихтыярына буйсына торган бармаклары бар. Ул әйтик пумала тотып төсле буяулар белән рәсем ясый ала. Дөньяга килгәндә һәр сабыйның баш мие һәм тавыш аппараты була. Һәр кешенең теләсә кайсы җәнлек җанварга хас булганча үз-үзен саклау инстинкты бар. Димәк, кешедәге биологик һәм социаль башлангычлар тыгыз бәйләнештә һәм кешене шул бердәмлек яшәтә. Әлеге нык берлек кешенең биологик һәм социаль зат булуын дәлилли. Икенче сорау. Фикер йөртү һәм сөйләшү арасында нинди бәйләнеш бар? Кешеләрне күмәк хезмәткә этергән аралашу ихтыяҗы нәтиҗәсендә беренче сүзләр, ягъни тел барлыкка килә. Әкренләп кешеләргә фикер алышырга мөмкинлек биргән сөйләм үсеш ала. Бер-берең белән нинди дә булса ымнар, ишарәләр, рәсемнәр, сызымнар һәм башка билгеләр ярдәмендә дә аралашырга була әлбәттә. Әмма сөйләм теле уй белдерүнең иң уңайлы күпчелек өчен уртак чарасы. Фикер йөртү һәм тел арасында тыгыз элемтә бар. Аларны бер-берсеннән аерырга мөмкин түгел. Фикерләүдән башка тел яши алмый, телдән башка фикер булмый. Кешеләрнең сәләтләре ничек ачыла? Кешенең сәләте аңа табигатьтән бирелгән мөмкинлекләр эшчәнлек барышында ачыла һәм үсеш ала. Кешене нәрсә кеше итә темасы буенча практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.